Кабат шатланып, зур Чиркли авылына котлау сәламе юллыйбыз. Бүген авылдашыгыз Нәҗия Айсеевна Ягудинаның матур туган көне. Аңа 64 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан кызы Мәрьям, кияве Наил, оныклары Усман, Үмәр һәм Ислам, улы Рамил, килене Галия, оныклары Али һәм Сулейман котлыйлар. Әни дигән бөек исемне яклап чыга алган. Ике баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчыда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне, ике балаларын бик олы мәхәббәттә үстерделәр. Абыем Рамил һәм мин дә үзебезне бәхетле балалардан саныйбыз. Олыгайдык күптән, ләкин газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Әтиебез Равил белән бергә гомер итүләренә быел инде менә 40 ел тула. Бу үзе бер аерым зур гомер. Без аларга 5 онук, 5-се дә малайлар бүләк иттек. Әнием, синең теләгеңне кыз онукыңда бүләк итәргә тырышырбыз әле Алла бирсә. Алар уллары белән, киленнәре белән дә бер өйдә менә инде 13 ел гомер итәләр. Бу аз вакыт түгел. Әнием бик акыллы, сабыр кеше. Шуңа күрә аның кайнана булуын да сизмим ди килене. Үз әнием шикелле яшибез бергә. Кадерле кешебез, әникаебыз, әбиебез. Бүген туган көнең белән котлап, иң зур теләгебез әти белән бергә озын-узак саулыкта, иман байлыгында матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көнне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөри, гел эшләп, 1 минутка ял итергә аны утыртып та була тик кишләп. Утыр әле әни яннарыма, кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Котлы булсын әни туган көнең, теләгебез сиңа исәнлек. Бирсен Раббым бәхет, сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Кадерле Нәҗия Айсеевна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Yaşağı